Мәскәү базарына хәзер керәбез. Урамда нәрсәдер саталар. Сәмсез. Ничек дип атала татарча? Таз. Таз? Татарчасы тазыр енді жол. Тазмы? Енді әлік заманда вареньялар пішіргенлер боларда. Ә, Ол 50-60 жылғыларда. Осы трость. турецкий? Yok, eski zamanda. Ha, eski zamanda. Tрость. Ha, трость. Татарча трость ничек булайды? Bilmeyeyim. Tayak. Tayanıp geri тұрған таяк дейсен генә. Бу мөгез. Пошейные мөгезләре бар. А, поши мөгезе дә бармы? Әнә. Нәрсәләр генә юкмы нәрсә? Самовар белән. Ha, самовар. Ул утын беләнме самовар? Утын. Күмерләр белән. Күмер? Күмер Күмер? инде. Күмерләр. Менә шашлык ясыйлар бит инде. Вот шул как раз. Инде ничә сум? 12-дәге. 12. 12-дән. Аның теге берәр ни юкмы соң? Маркировка. Бар аның 48 елгы менә. 48-нче? Әйе, 1948 елгы менә. Елы куелган тулы. Монда да сугылган аның печати. Да işte весь чистота булган. Готов к применению.